Есенімсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Сентябрдагыга караганда күбрәк, Йоршолда октябрда ОРВИ белән авыручылар саны арткан. Махсус хәрби операция ветераны яралануы, тернәкләнүе һәм үзе турында сөйләде. Тихий кушаматлы СВО ветеранына протез тапшырдылар. Сентябрдагыга караганда күбрәк, Йоршолда октябрда ОРВИ белән авыручылар саны артканы. Бу хакта матбугат конференциясендә Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Рөстәм Нигъманов хәбәр итте. Ковидта калышмый, шәһәрдә хәзер эпидемиологик хәл нинди? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны арту көзгә һәм язга хал шәһәрнең Сәламәтлек саклау идарәсе көндәлек мониторинг алып бара, чагыштырма анализ ясый. Так, в сентябре значит, регистрировалось в среднем порядка 2000 случаев ОРВИ. Это на 25-28% ниже эпидемиологического порога. Но уже с начала октября мы отмечаем небольшой рост заболеваемости на 9% в сравнении с сентябрем. И зарегистрирован один случай гриппа. Вместе с тем показатели заболеваемости на 20,5% ниже пороговых значений. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы сүзләренчә, ковидта калышмый, хәзерге вакытта микрон төркемчесенең төрле штаммнары теркәлә. Авыру ОРВИга охшаш һәм көзге чорда үсеш тенденциясенә ия. Иң нәтиҗәле профилактика булып вакцинация кала. В поликлиниках города в достаточном количестве имеется 3 вида вакцин. Это Савигрипп, Флю-М и Ультрикс Квадри. Все перечисленные вакцины относятся к поливалентным инактивированным вакцинам и доказали свою эффективность в формировании иммунитета к гриппу. В настоящее время вакцинация проведена 59% населения от запланированного и 90% от поставленной вакцины. Эпидемиолог Эльвира Сафина сүзләренә караганда, 3-нче шәһәр поликлиникасында ОРВИ һәм грипп симптомнары булган пациентларны планлы ярдәм яки диспансеризациягә килүчеләр өчен аерым кабул итү оештырылган. Сезонлы авырулар вакытында профилактика чаралары турында да онытырга ярамый, ди табиблар. Это, конечно же, частое мытье рук с мылом и водой, использовать антисептические средства для обработки рук, стараться не посещать места массового скопления людей, избегать контакта с заболевшими людьми, питаться хорошо, рацион должен быть сбалансированный, преобладать должны обязательно в достаточном количестве углеводы, жиры, белки, витамины, минералы. Моннан тыш табиблар җәмәгать урыннарында битлек киеп йөрергә, биналарны җилләтергә һәм көненә 2-3 сәгать урамда йөрергә киңәш итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ватанны саклаучылар дәүләт фонды бөтен Россия буенча 2023 елның 1 июненнән эшли башлады. Социаль координаторларның эше махсус хәрби операция ветераннарына һәм һәлак булган сугышчыларның гаиләләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Алар медицина һәм психологик ярдәмгә, реабилитация өчен акча алуга һәм башка күп нәрсәләргә исәп тота алалар. Тихий кушаматлы СВО ветеранына күптән түгел спорт белән шөгыльләнү өчен протез тапшырдылар. Сегодня я попробую пересаджаться на этом протезе. Сейчас посмотрим, что получится. Бу спорт белән шөгыльләнү өчен протез, тихий кушаматлы махсус операция ветераны балачактан футбол, кикбоксинг белән мавыккан тренажер залына йөргән. Алынган җәрәхәт арасында ир-атка вакытлыча үз хоббиен онытырга туры килгән. Әмма 2 атна элек Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы аңа протез биргән. Вот эта насадка идет для отжиманий. Вот эта насадка идет для велотренажера. Вот эта насадка идет для подтягиваний. Вот эта насадка для более тяжелого веса. Это гири с тяжелым весом, штанги с тяжелым весом. Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы хезмәткәрләре СВО ветераннарына адреслы ярдәм күрсәтә. Мәсәлән, дару препаратлары белән тәэмин итүдә, реабилитацияләүнең техник чараларын алуда булыша. Шулай ук торакны инвалид хәрби хезмәткәр ихтыяҗларына җайлаштыралар. Бүгенге көндә нидә булса сораулар белән килгән ветераннарга без һәр вакытта да ярдәм итәргә тырышабыз. Менә әле бүген Дмитрий Николаевичка без протез белән булыштык. Ул киләчәктә бу протез белән спорт белән шөгыльләнәчәк.
Техи кушаматлы СВО ветераны фотирын шулай оқаның ихтияжларына файлаштыру планаштырыла. Олғысызықта ол 2022 елдан берлі болған. Мотострелковый батальонда криминная святого юнәлішінде гранатомет взводында шофер болған. 14 ноябрда яралана. Күндізгі сағат 2-де танклар ота башлай. Еркіші сол құлын юғалтқан маңғайына қибылшық ұшып кірген. Операциялар ұзақ дәвалау һәм тернәкләндіру ошауызған. Нықлығы фидақарлығы үшін Иратқа батырлық ордені һәм СВО қатнашушысы медалі тапшырылды. Я никогда не жалел, что я попал в зону СВО. Была возможность, что я вообще вернулся бы обратно туда. При моих ранениях сейчас уже, грубо сказать, не получается. Я не хочу, чтобы моя семья видела то происходящее, что происходит там. Это разбитые дома, это, грубо сказать, все время взрывы, обстрелы. Когда детям прячутся в подвалах, чтобы выжить. Ветерана герой тіп туғанары һәм яқынарығына санамый, оны ішті де юғары бейелейлер. Олғысызықтан соң ол өз предприятисіне қайта. Онда оны цех башлығы урын басары дәрежесіне көтерелер. Лилия Гатина, Эльмира Гайнеддинова, Кирилл Хабзей, Яңалықлар. Алда ел көннәре демәк үзең өчен вакыт табарга кирәк һәм иң яхшы карарларның берсе халык ярминкәсенә бару. Бер урында йорт өчен уникаль товарлар, модалы сезонлы киемнәр, яңа әзерләнгән табигый һәм тәмле продукция. Буларның барысында чалыга Россиянең күп кенә төбәкләреннән сатучылар һәм җитештерүчеләр алып килгән. Павильон 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Халык ярминкәсендә сез барысында таба алачак. Сайлап алу өчен пешкән фазан, затлы ит ризыклары, Беларусь майы бар, диңгез продуктларын яратучыларга Ирак көнчыгыш балыгы, Камчатка крабы һәм кызыл улды китерелгән. Салатка салкын усул белән сыгылган җитен яки кунжут майы салыгыз. Ризыкларга Сочи тәмләткечләре өстәгез һәм алар тагы да тәмлерәк һәм хушислерәк булачак. Аның янына хәлвә, артык калориясыз тәмтумнар, җылынырга да онытмагыз. Фин үз киемнәре, Монголиядан кашемир эшләнмәләре, стильле һәм модалы баш киемнәре, сыйфатлы аяк киемнәре, гарәбәдән косметика сезне тагы да матурайтачак һәм яшәртәчәк. Аш бүлмәсе өчен кирәк яракларны һәр хуҗабикә бәяләячәк. Халык ярминкәсенә яхшы кәеф һәм матур әйберләр алырга килегез. Балык аксым чыганагы һәм гомерне озайту усулы, ул витаминнар һәм микроэлементларга бай, шулай ук йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычын киметә. Өстәвенә ул файдалы гына түгел, тәмле дә. Ирак көнчыгыш балык тәмтумнарын 19 октябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгенең 1-нче катында сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы кызыл итне азрак ашарга киңәш итә. Анда холестерин күп, альтернатива һәм гомерне озайту усулы балык. Анда булган витаминнар һәм микроэлементлар йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычын киметә. Балык бигрәк тә шул ук вакытта ул файдалы гына түгел, тәмле дә. Придем, берем, кушаем, все нормально. Все вкусное. Я взяла икру, взяла чевычу, бутербродики. Ну а копченую с картошечкой, с укропчиком. Очень вкусно, все полезно, так что рекомендую. Күпләр Сөлейман балыгыны майы күп булган өчен сатып ала. Ул иммунитет торышына һәм тулаем организм эшенә уңай йогынты ясый дип санала. Привезли вам всеми любимую рыбу, королевский лосось. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Она очень нежная, богата витаминами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Очень вкусная рыба. Балык Камчаткадан ныклап туңдырылмаган килеш китерелә. Бу аның барлык файдалы үзәкләрен саклап кала. Кызыл улдыкны да чолалар бик ярата. Ул ире бөртекле, астызлы витаминнарга һәм микроэлементларга бай. А сейчас я взяла икру. Очень замечательную продукцию. Обычно икорочку берем. В данный момент для папы, просто для папы. Вот он любит. Родителей надо баловать. Затлы диңгез ризыкларын 19 октябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгенең 1-нче катында сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Суыта бара димәк җылыра киенергә кирәк. Шулда Белоруссия киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Ашыгыз сезне Муса Җәлил проспекты 55В адресы буенча көтәләр. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Беларусь җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була.
Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә чаллар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 14 по 19 октября. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус. Группа компаний «Апельсин». 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в Cherry Апельсин. А при покупке Cherry 4 Pro 19% скидка от стоимости автомобиля. Cherry на Хасана Туфана 3.